Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Яңа ғасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Дятуллина булырмын. Бүген безнең программада. Бай тарихлы авылның борынгы мәчетләре. Урта Балтайдан Рамис Сафин. Җимгаларны җыр саен җыр укыйлар юк, ашып-ашып әби, җыр кашып. Ә гаитләрне инде гаит намазларын зират исенә укыйлар иде, әйкен булса, ә кыш көн инде җыртларда укыйлар иде. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында зур премьера. Милләтләр, дәүләтләр, барыбер бөтенсе хыялланалар, бәхетле тормышта яшәргә. Әмма ләкин ул бәхетнең нинди икәнлеген, кайда ул, бармы андый урын, дөньяда. Менә шул фикерләр белән без кадр утаклашабыз, шул фикерләр турында әйләнәбез. Татар гаиләсе ил горурлыгы. Бидә кеше янында кешеләр бар, Аллага шөкер. Булапас сарайга чыкса, хайван бар карарга. Тазалыгым бар әле. Ә шул инде бәхет. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, татар дөньясында бик күп яңалыклар, көн сайын чаралар үткәрелә. Аларны сезгә җиткерү максатыннан татар дөньясы яңалыкларын тәкъдим итәбез. 6 ноябрь көнне Татарстан Республикасы Конституциясына 30 ел тулды. Шул уңайдан Казанда күп кенә чаралар узды. Татарстан Республикасы Дәүләтчелеге тарихы музейында бу вакыйганы чагылдыручы зур күргәзмә эшли. 6 ноябрь 1992 елда Татарстан Конституциясы кабул ителә. Ул вакыйгалар турында без Татарстан Дәүләтчелеге тарихы музейының җитәкчесе белән аралаштык. Музей истории государства Татарстана показывает основные этапы истории и развития традиций государственности, которые были свойственны татарскому народу на протяжении веков. Казан мэриясе татар телен өйрәнергә ярдәм итә торган видеороликлар күрсәтә башлый. Проект Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Яңа 20 видеоролик кафе, сырхаухана, аэропорт, театр, билет кассасы хезмәткәрләре, шулай ук хезмәттәшләр, җитәкчеләр, дуслар, туганнар белән аралашу кебек темаларны үз эченә ала. Әстерханның яшьләр китапханәсендә татар халкының мәдәниятенә багышланган күргәзмә узды. Анда милли киемнәр, китап альбомнар тәкъдим ителде. Шулай ук яулык бәйләү буенча мастер-класс оештырылды. Рауф Мөхсиновның шәхси күргәзмәсе беркемне дә битараф калдырмады. Абдулла Тукай исемендәге 74-нче мәктәп укучылары исә үз чыгышлары белән чараны бизәде. Финляндияда яшәүче милләттәшләребез Эстониягә сәяхәт кылды. Бүген Стокгольмда яшәүче Гөлтан ханым, Темперада гомер итүче Хәкимә һәм Әнисә ханымнар Нарвага ата-бабаларының изеннән килгән. Аларның нәселе 20-нче гасыр башында Нарвада яшәп, Таллинга соңарак Финляндияга күченгән. Иң күркәме милләттәшләребез рәхәтләнеп татар телендә аралашты. Алар бабалары яшәгән йортта беренче мәчет кебек тарихи урыннарда булдылар. Җир шарында сибелеп яшәүче милләттәшләребез тормышында булган яңалыкларны безгә дә җибәрә аласыз. Адрес экраннарда. Дәвам итәбез. Дин иреге бирелгәч, республикабызның Апас районында беренче мәчет 1989 елда ачыла. Ә бүген исә район авылларында 58 мәчет халкыбызга хезмәт итә. Узган гасырның 90-нчы еллар башында биредә һәр елны 5-6 мәчет сафка бастырыла. Нәкъ менә шул чорда, төгәлрәге 1992 елда райондагы иң зур авылларның берсе Урта Балтайда да элеккеге мәчет урынында яңа гыйбадәтхана үз ишекләрен ача. Балтайлылар һәм илебезнең төрле төбәкләрендә яшәүче авылдашлар мәчетнең 30 еллыгына багышланган бәйрәм тантанасына җыелды. Бай тарихлы авылның борынгы мәчетләре, имамнары һәм совет чорында гади бер татар авылындагы дини вазгыять хакында Рамис Сафин бәян итәр. Архивларда сакланып калган рәсми документларга караганда Урта Балтайда беренче агач мәчет 1833 елда салына. Аны авылдашлар белән бергә бер туган мин Хаҗетдин, Зияддин, Ибраһим, Әхмәтҗан, Мөхәммәд Вәлиевләр тизәтә. 1875 елда мәчеттә Минхаҗ хәзрәт имамлык итә башлый. Ул үз гомерендә авылда 2 мәчет салдыра. 1936 елда Буадан бер урысны китертеп манарасын кисәләр, мәчетләр ябыла. Ә мәчет манарасының өске тимерелеше бүген авыл зиратында саклана. Мөхәммәд Шакир хәзрәтнең улы бүген инде
marhum bolgan İslam Ağa Şakirov mundan 10 yıl elek Orta Baltay'a qaytıp, etisi zerriklevlerden qaçıp Uzbekistan'a kitkeş, 6 balalı gailenin ağır hatireler bile ortaklaşa. Ağıl mektebinde bırçak şurpası pişir balalar qaşatalar idi, bizini siz kulak balları deyip bırçak şurpası da bilmediler. Yılaşıp qaytdık ikke baba bulan. Yani işli, biz yılıyımız. Şun de bir ultragiziyanı söz bilen tesbirde veytiyo bir gavur. Mescitler yabılsa da, Sevi Çırında oğulda aşıktan aşık bulmasa da dini işler albarla, mullasa da bula. Şuların birisi Vagiz Babay Nuğmanov. Ol 1967 yıldan 1992 yıla kadar Orta Baltay'da mullalıq eti. El cümgalarını cırsayın cırıp okuyları yok, aşıp-aşıp abi, cırt kaşırı. Gayetlerini indi, gayet namazlarını zirat içinde okuyları yiyecekin bulsa, kış gün indi. Vagiz Babay dini yılalarını alıp baru bilen birge ağıldağı iki ziratını da korap tertipte tuta. Uzun qasırın 60-cı yıllar ortasında ağıl kortları uzara kengeşelerde ağıl soveti bilen kabir qazır için kirekler soklar için deyip mene şuşunday munça kadergine yurt salıp koyalar. Emelikin ağıl kortları bik xeylekar hem okulu bulalar. Elbette biri de onun ortundağı sorayda kirekler soklansa onlar şuşu yurtka yerip cümğa namazların Gayet namazların okurga de 1991 yılına kadar elgi yurtma faydalanalar. Onlar bizden bileyken yaşında başka bir neyse işlemediler. Lekin biz onların bilmemiş ki, kurmemiş ki çalıştık. Biz geyindi bunda anketler jivereleriye, sizde gayet buldu mu? Neşe kişi kutlaştı. Biz indi gayetler yok. Bulmadı. Bir kimde gayet kekilişi bulmadı diye biz. Uzun yılın apostolarının Kozandağı Yaktaşlık Cemgiyeti rayon meşitleri turunda 2000 tane de kitap bastırıp çıkarken. Onda her ağıldağı meşit tarihi onda işlevçi mullalar yazmışı turunda boy material verilgen. Orta Baltay meşitleri hakkındağı yazmalarını ağılın bugünkü imamı Azat Hazret yetekşiligindeki Türküm ezirlegen. Azat Ali bugün de ağılığa hem meşitke kuağılışlı burungu yazmalarını izle bilen meşgul. Ali Küpten Tülgene Tatarstan Devlet Arşivinden tağın birinci dokument kilgen. Bu dokumentta en kısıksında Ergan sanları bizim öyle 1900-1909 yılda Orta Baltay'ında 226 yurt girilip yaşayıp durgan. Mine şunu sebep de kızıklı. Orta Baltay'dağı bugünkü meşit 1833 yılda salıngan birinci meşit oranında dizili. Dürüsün eytirge kerek, onu tüzü ildegi iktisatının en ağır şarına doğru kile. Eytirge kerek, bütün şıkımlarının 75-80% kalkız kütardı. Kalıp kütardı. Kalıp kütardı evi ziyan akşa indi ol baş yabu, şunun işe tiret etu, şunun işe şunlarge etip, zan evine tip, damışinin meşitlerinin kalkuzları yaşadık. Nindigine ağırlıklar bulmasın, büyük Tokay 70'li Baltayılılarının 7 kırban çalıp sıragan tilekleri tırmış koşa, 1992 yılının 8. aprilinde meşitinin oylu manarasını kütarıp koyalar. Bugün meşitte gün sayın ozan eytilip, namazlar okula, gayetler hem her türlü dini beyremler uza. Şuşu avalının zatlı nesilinden çıkan, zok yıllar şifakhanede şefkat tutaşı bulup işleyen Minira Pagizatulina, 2007 yılda Muhammediye Medresesini tamamlap koyta da meşitte balalarga hem hatın kızlarga İslam dini негизләрен иретүгә кирише. Без алар белән фикх фәнен, сыры фәнен, тәҗвид фәнен, акыйдыны һәм гарәп графикасы белән Kur'an'ı dürüst etip okurğa öğrenip çıkabız. Minira alıp barğan iş yılı kurslarda Baltaylılar gına tügil, tire kurşu avullardan da kelip okuylar. Bizning rayonda en dereceli abroylu ustaların birisi bolup tura. Köbisi onun tecrübesini öğrene hem de özünün işinde kullana. Hem mine indi bizning barımızda tileklerimiz şu, Minira Abustay örneğinde kübrek meşitke yeş balalarını tartu. Minira hanım kübük, zok yıllar devamında ağılda dini hem dünyavu işlerde katlaşıp, halkının ruhi ihtiyaçların kanagatlendirüde zor işenlik al baruşlarga bütün Dünya Tatar Kongresi'nin rahmet katları bülekleri tapşırıldı. Kozan kunağı, dini jırlar icat etüşü avtor başkaruşu İlyas Halikov, uz jırları bilen ağıl halkın uylanırga da, koy brevlerini hatta yıllarga da mecbur etmek olmağandır. Rabbini yazman tura yoluna dualar kılıp uzan. Allah'a şükür, bugün ağıllarda da imanımızga koytu, dinimiz yazmışına, üzübizin yaşav rövüşümüzge kuağılışlı jırlar icat etuşe, üzüşen kollektifler işleptira. Allah'a şükür, bu dini jırlar nekşu tuylarda, nikahlarda iş kullanıla. Hemine bu bizden kubkine dini beyremler, mevlid beyremler bulsun mu, kurban beyremler bulsun mu, gayet beyremler bulsun mu? Orenburg ülkesi, Ulyan ülkesi, Samara,
Talyatti, İdil boyutu. İdil boyutu beklerinde mi? Kavya Tatarlar yaşıyor. Biz şorga indi barıp mana özimizning dinejerlarimizni taqdim etamiz. Dünyalarda tanışlık o'rnashib, kelajakda da İslam yolunda bo'lib, umr itergan nasib bo'lsin. Bu bugun Baltayillarning ana tugul, millionlarning tilagi. Opas rayonidan Ramiz Safin Totarlar. Siz Totarlar topshiruvin qoraysiz. Programma bizning ikkinchi ulushinda. G'aliyaskar Kamal ismidagi Totar davlat akademiya teatrida zo'r premyera. Millatlar, davlatlar har bir bitinsi xiyallanalar, baxtli turmushda yaşarga. Ama lakin bu baxtning nindi ekanligini, qoida u bormi onday o'rin dunyoda. Mana shu fikrlar bilan biz qodir o'taqlashamiz, shu fikrlar turunda aylanamiz. Totar oilasi il g'ururligi. Ida kishi jondan kishilar bor Allohga shukr buna. Bulapas sarayga chiqsa hayvon bor qararga. Tozalig'im bor hali. Rasulim baxt. G'aliyaskar Kamal ismindagi Totar davlat akademiya teatrida premyera. Eserde tüp voqiga 20-asrning boshida Rossiya imperiyasida yashovchi Mavla qili ovli kishilari turunda bora. Olar orasında bizni shuqindirga tililar ekan degan xabar torala. Olar Turkiyaga kushinib ketirga majbur bo'lalar. Osmonli davlatinda onakoy, ya'ni turk tilinda xotin-qiz tuzigan ovul deb ataluvchi Totar solasi borliqqa kela. Bu yil G'aliyaskar Kamal ismidagi Totar davlat akademiya teatri qo'ygan eligi eser shoqli qarshiliqli fikrlar uyatdi. Olarni bizning xabarchi bizda tingladi. Ningiriboy sofasi G'aliyaskar Kamal teatrindagi 2022 yilning premyerasi bo'lgan Mahmud G'alov asari bo'yicha qo'yilgan muhajirlar spektakli mana shulay tip g'eroy sofaning Turkiya elindan kiri o'zining tug'an yerlariga qaytuvi bilan boshlandi. Tip fikir, bəxit izləv, bəxitnin nərsədə bulun, aşıqlav. Nərsəsən ol, bəxit. Ölmək. Əliqi sıraularga cevabını ən birinci bulub spektaklini səxnəgə 20 yıllıq uylanu həm əzərliklərdən sın şiğarğan rejissördən, həm anın bilən birgə işləgən Əliqi piyes sığayında 21-ci qasır başında oq insinirovku yazğan avtor bilən izlədik. Bəxit... Nerseden ibaret ol bəxit, nindi bula ol bəxit, kişi ona layık mı ol bəxitke, layık tügül mü? Milletler, devletler, var bir bitinsi xiyallanalar, nindidir bəxitli tırmışta yaşarga. Ama ləkin ol bəxitnin nindi ikanligin, qayda ol, bar mı andı oran? Romanda yazılgan vaqiqalarga negizlenip, rejissör kuriga tilegen sahnelerini yazarga turu keldi. Romanda meselen Gaziz oga degen ahir avulda bula turgan jingilrek aqıllık, jingil kişi onda aytip kene utile, mina onu gümümen yoktan bar iterga turu keldi. Annasın köp kene personajlarını mine uzun kuzallagan meselen Pati Qarşıqnı men şaqtı istep işledim. Күкне диалоглар юктан бар булды. Спектакльне заманча тем пластикасы аша кую фикрләрне, вакыйгаларны күрсәтү үлешен Нурбек Батуллага тапшырганнар. Аның да әлегә әсәргә үзенең фикре бар. Мин инде әлбәттә теге яшырак, теге дугамалырак булу сәбәпле мин инде игътибарым башка детальләргә ятты, андагы ничектер бүген инде онытылган кайбер шундый сәйер юлалар. Ga ihtibarım yöneldi benim siyasi, ictimai problemler buruşdu. Eser hazırgı zamanga avazdar deyip aytuşiler kub buldu. Tik şulay oku yakın miken, 20-ci qasır hem 21-ci qasırlar başındağı muhajirlerinin kitu sebepleri. Mine bu roman, onun rolü bizim milletimiz için big zor. Mine ol nerse bulgan, olar dürüst işlegenler mi, ol geroylık bulgan mı, ol koşu bulgan mı? Мына бүгенге көндә дә мөхаҗирләр артты бит. Дөресен әйтергә кирәк. Чит илләргә китүчеләр аз түгел бүгенге көндә. Алар кемнәр? Мөхаҗирләрме? Куркаклармы? Кемнәр алар? Мына бу сорауларга минемчә мына бу спектакльдә җаваплар шактый күп һәм уйландыра торган нәрсәләр тагын да күбрәк. Кая барсаң да шул бер кыяш дигән әйбер бар. Шуңа күрә үзилеңдә картаю һәм шунда җирләнүгә ни җитә. Без барганга каядыр киткәнгә карап, безнең кара сакалыбыз кая барсак та артыбыздан ярып йөри. Әсәрне укыганым бар, шуңа күрә карыйсым килә, күрәсем килеп,
килдем. Тамашачылар шактый зур күләмле фәлсәфи әсәрнең төп вакыйгаларын 3 сәгать барган спектакль ишендә күреп өлгергәннәрдер мөгаен. Әсәрнең төп геройларының берсе булган хатын-кыз Саҗидә образы да бәхәсле фикерләр тудырды. Хатын-кыз беренче кадагын капкан авылда торып калырга хурланат икән. Сезгә тулы ирек. Дүрт ягыгыз кыйбла. Тамашачыларның кайберсе Саҗидә һәм аның ире Сафаны чит илгә мөхаҗирлек кылып шунда калырга өндәгәне аркасында авылдашларын бәхетсез иткән дип санады. Ә кемдер киресенчә, гомумән әлеге мөхаҗирләргә карата төрле мөнәсәбәт туды. Мин алар урынында булсам, үз илемдә калыр идем. Монда ярылып ята театрның шулайык үзенең бүгенге көндә әйтергә теләгән сүзе дә бар. Бүгенге көн безнең менә бүгенге ситуация, бүгенге вазгыятьтә гомумән дөньяда барган менә безнең күренешләрнең һәммәсенә дә ниндидер бер бәя бирергә тырышу гына да түгел, менә шуларныңга ниндидер рефлексия дип әйтер идем мин. Монда милләт үзене милләт итеп саклап чыгып киткән милләт вәкилләре турында сүз бара. Һәм шуның өчен моны бәхеткә генә тиңләштереп булмый. Һәм мин бу сорауга җавап әлеге спектакльгә дә тапмадым. А Махмуд Галяуның әсәрендә икенче метафора бар. Кендек каны тамган җирдән чыгып киткән кеше ул безнең әби бабайлардан килгән кирмешәккә, зимагорга әйләнә һәм җир каргый ул кешене. Торта диләр бит инде менә. А менә бу рама төшеп калмаган микән бу спектакльдә? Нигер әйтсәләр дә бу куелыш һәрбер тамашачыны ныклап уйланырга мәҗбүр итте. Спектакль башында куелган бәхет эзләү темасына да нәтиҗә ясалды сыман. Яшисең мана бәхет эзләп җирләр. Бәхет эзләп Әмерләрем бозалда китә. Зиваналар. Мин үзем бәхет, мин үзем бәхетсезене, мин бәтен нәрсә. Бәхетле булу теләге әлбәттә бар кешегә хас. Һәрбер саны үзен шаңлый һәм күрә. Ә мөхаҗирләрнең язмышлары күп очракта ошы була. Зөһрә Фатыхова, Татарлар, Казан. Матур гына түгел, бәхетле яшәү мөһим. Ә бәхетне һәр кем үзенчә аңлый. Ничек кенә булмасын, гаилә тигезлеге, балаларның исәнлеге аларның зур дәрәҗәләре сөендерә. Шундый гаиләләрдән үрнәк алырга да була. Алар безнең авылларыбызны саклый, ныгыта, үстерә. Дөрес тәрбия алган, кыйблаларын тапкан татар гаиләләрен яктыртуыбызны дәвам итәбез. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Авылларның яшәеше аның халкына бәйле. Хәзер без Татарстан Республикасы Әтнә районы Каенсар авылында. 30 йортлы авыл бу һәм аның берсе дә ташландык түгел. Гомерләре буе шушы авылда яшәп хезмәт иткән кешеләр турында бүген безнең сюжетыбыз. Менә яныбызда Шәйхи бабай кыясы. Һәр бер татар авылының үзенчәлекле җирләре була. Менә әлеге авылның истәлекле урыны шушы Шәйхи бабай кыясы дисәк ялгыш булмас. Ул борынгылыкны бүгенге белән тоташтыра. Авыл халкы аны саклый, суын бүгендә куллана. Мин Азат Шәйхия. Әйе, Азат Шәйхи нәселенең дәвамчысы. Бүген ул иң кечкенә Шәйхи. Әлеге нәсел гомер-гомергә шушы авылда яшәгән. Безнең каршыбызда аларның нигезе бүген ничек яши бу гаилә. Ничек хәлләрегез, Фердинанд абый? Яхшы, әйбәт, Аллага шөкер. Менә сез шушы йортта, шушы нигездә гомерегез буе яшисез бит инде. Шушында тудыгыз, шушында үстегез. Шунда тудык, шунда үстек. Ничә бала үстегез, Фердинанд абый? Үзебез искәндә без 4-20 бала идек. Никас ал, бүген кибез авылда менә ул. Сез авылда торганыгыз. Ул да авылга кайтып ис алып авылда тора. Әби, бабалар нигезен сакларга кирәк. Бик тырыш кеше кирәк авылда яшәүсен. Эш яратан кешеләр кирәк авылда. Фердинанд Якуб улы Шәйхиев бүген үзенең улы аның гаиләсе белән гомер итә. Фердинанд абый, бәхетлеме сез? Бәхетле саным инде үземне. Бер якына шул китә кирәк бәхет инде. Менә әниләре үлеп китте 120 ел инде. Уялы бар менә. Менә синеңчә нәрсә ул бәхет?
Benimse İmir'in üzerinden selamet olun. Selamet olun. Bir de canından kişiler var Allah'a şükür buna. Bu lapas sarayga çıksa hayvan var kararga. Tozalığın var öyle. Nasıl olayın da bakıt. Bana bugün gökünde sen kanaat mi bağlılarınla? Bir kanaat Allah'a şükür. Bütün size yuvar bölümlü. Burunda işliler. Üzerinin tırışlığı falan. Tırışlığı üzerinin. Okulları da üzerinden tırtıp, bilip, anlayıp durmuş bir motor yaşayıp yatırlar Allah'a şükür. Motor terbiye vergen sizin de. Kuresin, nasar kişi bulmağın mı nakire? Yani yeri de terbiyesi, bizimkilerin, bizim üzerinde eti yeni bir gıybetleri, nasıl, bizim yani onlardan bana üzerinden sorup olasın. Bir minutta kuzlarına cumadı, bizde baksalar çok iyi. Bizim tertipli bulur katı iş başta. Şundan ılık kişiden olmağasından zırak çıkmıyor bitti. Bu ucumuzun maktab olamayın da dırısına eti bulama. Dırısına eti bula. Evet. Biz evili babayla, etili eniyle tuluk aile de üstük. Biz üstken de eti yağından da eni yağında evi babaylarımız isen soğuydu Allah'a şükür. Lakin eti bilen eninin sözü zakon idi. Ул битинде главный механик булып эшләде, инженер булып эшләде һәм шушы тирә күрше районнарның Мари республикасында, Киров өлкәсендә ул еш йөрде. Чөтергә язып, часыла бу вакытта менә кайшандыр ул барып йөреп кайткан кешеләр элдәләнгә сәлам әйтәләр. Инде эштән киткәндә шактый еллар узган булса да. Димәк, менә без генә ишеңне түгел, ул тирә якта кешеләр өчен дә үрнәк кеше дип әйтер идем мин аны. Менә безнең әниебезнең вафат булганына инде 20 ел була. Шул әнигә булган мәхәббәтен саклап, бу 20 ел ялгыз яши дип әйтәсем килми яны, чөнки ул балалар белән яши, әниләрем гаиләсе белән тулы гаиләдә, оныкларның кадерен, киленнең хөрмәтен, улының яратуын тоеп яши дип әйтәсем килә минем. Әти хәзер менә шушы әти-әнисе безгә биргән тәрбияне оныкларына җиткерә килә. Чын әти, нәкъ дә безнең әти кебек булырга тиеш кешедер дип уйлыйм мин. Безнең әтиебез бик әйбәт, бик акыллы, без аны бик яратабыз. Ол біздің үшін үрнек. Қазіргі күнде де біз күн сайын ағам білен аралашып ешейміз. Мен шалтыратырған ұтсам да ол өзі меға шалтырата. Хәр күнді, хәр вақытта да шолай ұзың өмірлі болып, сау сәлемет болып, бізді қуандырып, ұзақ ешесін үйде әтейбіз. Біздің үшін әтей үрнек үнде, біз әтейлер біздің ішік тәрбиелерді, бізді балалардың сөйтті тәрбиелерге тырышамыз. Міне Аллаға шүкір 20 жыл бірге тату ешейбіз. Мен аларны бик яратам, алар да мине шулай яратадыр деп уйлыйм инде. Бу безнең төп нигез. Бу безнең җылы урны. Менә мин иманым камил, мин бу нигездә кайтып төшсәм, күп төвлекнең кайсы вакытында, ничә кеше белән кайтып керсәм дә, һәр вакыт өстәл әзерләнгән булар. Елмаеп каршы алырлар. Менә мин шуның өчен шу төп нигездә хатын-кыз җылылыгы саклаган килингә дә рәхмәт әйтәсем килә. Без аны килен дип әйтә торыш түгел, без аны үзебезнең бер туганыбыз итеп кабул иттек, чөнки бездә Гөлгүнә Гөлназ 3нче гөл булып килеп керде ул безгә Гөлия булып. Һәм менә бу туганлыкның саклаучысы, ушакның саклап торучысы ул безнең әтиебез. Исән сау булсын, гомерле булсын, безнең өчен барыбыз өчен дә бик кирәкле кеше ул. Ул безгә гомер үрнәге һәм киңәшләр биреп торучы кеше булды. Лейсан Асадырдинова, татарлар, Куайынсар ауылы, Әтне районы. Тапшыруыбызны Зиннур Насыйбуллин шигырь юллары белән төгәллибез. Туган тел ул бездән соң да яшәр өчен туган тел. Бүгенгедән киләчәккә дәшәр өчен туган тел. Ана телебезне кадерләп саклап яшик. Сау булыгыз.